Башкорт теле көне менән котлайым барыгызны ла. Башкорт теле Кәвим Аралбай. Иң борынгы замандардан килгән бай тел. Телем телгә юкмат йомшак, ипле, наз тел. Әсәйдәрдән бишек йыры, нагыз бал тел. Атайдардан кобайыры, оран, дау тел. Ситтяттардан туйганын сахиланган тел. Юке таштай хуйылгандай, кыйналган тел. Ниндәй булдың икән сабый сагыңда тип. Күп ырыудан төйнәлгән тел, йыйналган тел. Борындардан дөньяларда танылган тел. Борсак кеүек хибелгәнгә югалган тел. Уралынан айрылган башкортка ла рухи калха өр яңынан табылган тел. Ниһаять һин үз илеңдә таныкландың, заңың менән хукук яулап нарыкландың. Үз ерендә дәүләт теле, башкорт теле, кутың кайтһын, көсең ташһын, даның артһын. Аксакалдар акылындай хаклык телем, сабыйдардың сафлыгындай намыс телем, атам теле, әсәм теле, сәсән теле, Уралымдай яшә мәңге башкорт теле.